Барлык галәмнәрне, бөтен дөньяны, бөтен мәхлукларны юктан бар кылып, адәм балалары белән җеннәрне үзенә гыйбадәт кылыр өчен генә яралтып, дөньяга җибәреп, аларны төрле сынаулар белән сынаучы, кемнәр миңа гыйбадәт кыла, Кемнәр минем үземә генә гыйбадәт кыла, шулар арасыннан иң хәерлеләре тәкъва булучылар дип әйтеп, кисәтеп куючы, безне тәкъвалыкка өндәп, өндәп, Коръән иңдерүче Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә һәр вакытта әйтелә торган хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез туктаусыз һәр вакытта ирешеп торсалар иде. Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәндә мактап искә алган кешеләр җәмәгать. Коръәндә Аллаһ Тәгаләнең яратып искә алучылары. Алар җәмәгать Аллаһ Тәгаләне күп искә алучылар, зикр итүчеләр. Аллаһ Тәгаләне күп искә алучылар. Кайбер кешеләр җәмәгать хәтта мәчеткә килеп кергәннән соң да Аллаһ Тәгаләне зикр итмәсәләр, намаздан кала. Намазга хәтле дөнья сүзе, намаздан соң да дөнья сүзе. Ә кайбер кешеләр җәмәгать Аллаһ Тәгаләне намазга хәтле дә, намаздан соң да бөтен эшләрендә һәр вакытта зикр итәләр Аллаһ Тәгаләне искә алалар. Ни сәбәп? Аллаһ Тәгаләне һәр вакытта искә алуның сәбәбе, билгесе Аллаһ Тәгаләне яратуда. Кем нәрсәне ярата, шуны искә ала торган була. Шуны сөйли. Очраган саен аның күңеле кытыкланып тора сөйләргә шушы әйбер турында. Яраткан әйберсе, яраткан Кешесе яраткан кемнең кем нәрсәне ярата, шушыны телгә алып сөйли. Җәмәгать зикер Аллаһны зикер итүчеләр Аллаһ Тәгаләне яратканга күрә. Госман ибн Аффан әйтә, әгәр дә калепләр сәламәт булса, камил рәвештә ди, сәламәт булса ди, алар Аллаһ Тәгаләне зикер итүдән һич вакытта туймаслар дигән. Кабатлап әйтәм җәмәгать. Әгәр калеб, күңел сәламәт булса, чиста булса, пак булса, ул Аллаһ Тәгаләне һәр вакытта искә алып тора тел белән, калеб белән тел, җәмәгать, игътибар итәргә кирәк. Кайбер кешенең тәсбих әйткән вакытта җәмәгать хәтта ул аңлашылырлык итеп тә әйтми. Кай вакытта ишетәсең, субхана субхана нинди ниндидер сүзләр әйтә ул җәмәгать. Тиз генә ул хәтта ишеттереп тора, Аңлашылмый торган ниндидер бер тавыш чыга. Җәмәгать әйтергә кирәк, бу зикр түгел. Җиренә җиткереп әйтергә кирәк зикрләрне сәҗдәдә, рукукта һәм башка вакытларда. Субхан раббиял аля. Аны тыңлаган кеше ишет, ишетә калса, ул җәмәгать ниндидер пыш-пыш кына килә, ниндидер җәмәгать. Башыннан ахыр яки ахыры гына ишетелә. Ул тәсбих түгел. Беренчедән тел, тел. Кайбер кешенең тәсбих әйткәндә, зикр әйткәндә ирене селкенми. Авызы ачылмый, бу зикер түгел. Зикер тел белән һәм калып белән. Җәмәгать, истә калдырыйк. Һәм зикер итүче кеше нинди генә зикер сүзе әйтмәсен, ул аның мәгънәсен аңлап әйтергә тиеш. Рукукка киткәннән соң Субхане Раббиял Азим дип әйтәсең икән, өч тапкыр әйтәсеңме син аны, күбрәк әйтәсеңме, бәлки бер генә тапкыр әйтәсеңдер. Мәгънәсен син беләсеңме? Нәрсә дип әйтәсең син Аллаһ Тәгаләне мактаган вакытыңда? Сәҗдәдә вакытта, пышылдаган вакытта тиз-тиз генә Нинди сүз белән мактыйсың син Аллаһ Тәгаләне? Субхане раббиял агла. Зикр, чөнки намаз ул җәмәгать үзе зур зикр. Яки башка вакытларда субханаллаһи ва бихамди. Әлхәмдулиллаһ, Аллаһу акбар. Ла хаула ва ла куәтә илля биллаһ. Намаздан соң әйтә торган зикерләрең синең чыннан да тәсбихме юкмы, әллә бер гадәт кенәме? Әллә бармак кына саныйсыңмы? Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва таала әйтә. Вазкур нәфсәкә. Әл-Аграф сүрәсендә Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Вазкур раббака" Раббыңны зикр ит. Зикр ит дигән сүз искә ал. Раббың Аллаһны зикр ит фи нәфсикә үз эчеңнән ди. Үзеңнән. Фи нәфсикә. Һәм ничек зикр итәргә икәнлеген әйтә Аллаһ субханаһу ва таала. Тадарруган, тадарруган түбәнчелек белән. Ва хифәтән кур Аллаһ Тәгалә каршысында аны яшертен ди һәм куркып ди әйтте. Аллаһ Тәгаләне зикр иткән вакытта күңелдә курку булырга тиешле. Ва хифәтән яшереп үз эчеңнән ди. Һәм түбәнчелек белән ди, зикр ит. Әйтәсең субханаллаһ дип әйтәсең икән, синең телең белән калебең бергә әйтергә тиеш. Мәгънәсен аңлап, Аллаһны олылап, зурлап вә хифәтән яшертен ди. Вә дунал җәһри минал каул һәм тавышың белән ди, тавышыңны көчәйтеп, Кычкырып ди әйтмә ди. Ва дунал җәһри минал каули. Аллаһ Тәгалә шартларын куйды зикр итүнең. Кайбер халыклар шикелле җәмәгать түгәрәккә басып, кушаяклап сикереп, куллар чабып, бу җәмәгать монда әйбер юк зикр. Аллаһ Тәгаләне җәмәгать телең белән һәм кальбең белән түбәнчелек белән яшереп һәм куркып әйтергә кирәк Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләне зикр иткән вакытта. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән сорыйлар. Әй Аллаһ илчесе, ураза тотучыларның иң хәерлесе кем? Бөтенесенә дә бер төсле җавап бирә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Хаҗ кылучылар, гомра кылучыларның иң хәерлесе кем? Намаз укучыларның иң хәерлесе кем? Садака бирүчеләрнең иң хәерлесе кем дип сорагач, Пәйгамбәребезнең җавабы җәмәгать бер була. Әксәрухум лилләһи зикран. Шушы гамәлләрне, шушы гыйбадәтләрне кылган вакытларында ди, алар Аллаһ Тәгаләне иң күп зикр итүчеләр ди. Иң хәерлеләре шул. Менә бит Аллаһ Тәгалә әмер итеп әйтә: "Я әйюһәлләзина аману, эй муъмин мөселманнар, узкуруллаһа зикран кәсира." Эй муъмин мөселманнар, Аллаһ Тәгаләне күп искә алыгыз ди. Менә кайтасың, бер эшкә тотынасың. Зикрең мәчеттә калдымы, беттеме шуның белән? Дәвам итәргә тиеш. Күп зикр итегез. Вәсәббихуху букрата ва асила. Аны иртәләрен ди һәм кичләрен ди тәсбих әйтеп искә алыгыз ди. Һәм шуннан соң нәрсә була, җәмәгать? Нәтиҗәсе, зикер итү Аллаһ Тәгаләгә ул кирәкми, җәмәгать. Ул безгә әйләнеп кайта. Һәм нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Хуәлләзи юсалли алейкум ва мәләикәтүһу ва мәләикәтүһу лиюхриҗакум миназ-зулумати илән-нур. Ул үзе ди сезгә салават әйтә ди. Хәзер Аллаһ Тәгалә безнең зикер иткәнебезне күреп, безгә салават әйтә. Уйлап карагыз, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә салават әйтә. Ничек салават әйтә? Ул мактый икән, җәмәгать, шушы бәндәләрен фәрештәләр янында. Үзенең фәрештәләре янында мактый. Бу салават, Аллаһ Тәгаләнең салаваты. Һәм фәрештәләр салават әйтә, алар дога кылалар. Раббым, шушы бәндәңә рәхимле бул, шәфкатьле бул. Бәла казалардан сакла. Һәм нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Бу шушы салаватлардан соң нәрсә була? Лиюхриджакум миназ-зулумати илән-нур. Ул ди, Сезне ди, караңгылыктан ди, яктылыкка алып чыга ди сезне ди, шушы зикерләр, тәсбихлар белән. Зикерләр, тәсбихлар аркасында кешенең күңеле нурланып китә ди. Мәсәлән, бер табигин була Ибн Сирин, рахимахуллах. Урамда барган вакытта аны күреп, Кешеләр Аллаһу Әкбәр дип әйтеп, тәсбих әйтә торган булганнар. Ни өчен? Аның йөзенә карагач, йөзенә карагач, кешеләр Аллаһ Тәгаләне искә алалар, чөнки нурлы була йөзе. Базарда, урамда барган вакытында аны күрсәләр, нурлы йөзен күреп, кешеләр бер нәрсәне дә искә алмыйлар, Аллаһны искә ала торган булалар. Күп зикер итү аркасында. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Узкуруллаһ зикран кәсира", күп зикер итү итегез ди. Һәм күп зикер итүчеләрне нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Гафу итәм ди. Күп иттереп әҗер савапларны бирәм ди. Вәззакирин Аллаһ кәсиран вәззакирати әгадда Аллаһу ләһум мәгъфиратан ва әҗран азима. Аллаһны күп зикр итүче ирләрне ди һәм хатын-кызларга ди Аллаһ Тәгалә нәрсәне әзерләде? Мәгъфират, гафу һәм олы булган әҗерләрне әзерләде ди. Табигыйннарда бер табигыйннардан булган бер табигын әйтә, мин беләм ди, Аллаһ Тәгаләнең мине кайчан искә алганын ди. Ничек беләсең сине кайчан Аллаһ Тәгалә сине кайчан искә алганын? Әллә укымадыгызмы Коръәнне ди? Бакара сүрәсенең 152 аятын укый, Фәзкуруни әзкуркум. Мине искә алыгыз, мин сезне искә алам дип әйткән. Аллаһ Тәгаләне син искә алдың икән, менә бая әйткәнчә, телең белән һәм калебең белән. Калебең буш булса, юк, ул тәсбих булмый. Калебең озатырга тиеш. Телең белән нәрсә әйттең син хәзер? Субхан раббиял агла дип әйттең яки субханаллаһ дип әйттең. Менә шул вакытта җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тәгалә аны искә ала һәм монардан башка җәмәгать тагын бүтән бер нәрсә дә өстәргә кирәкми. Анардан да зуррак бәхет бармы? Аллаһ Тәгаләнең безне искә алуыннан, ул бит безне искә алганнан соң нәрсә эшли? Безнең тормышыбызга, безнең гомеребезгә, күз күрүләребезгә, колак ишетүләребезгә, йөрәк тибешләребезгә, сулый торган һаваларыбызга, ашый торган ризыкларыбызга нәрсә бирә? Бәрәкәт. Сине Аллаһ Тәгалә калдырмый. Мин сезне искә алам ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Миграҗ кичәсендә күккә күтәрелә. Бөтен пәйгамбәрләрне күрә бит инде. Һәрбер катта пәйгамбәрләр белән очраша. Дүртенче кат күктә кемне күрә? Идрис алейхиссәлам. Идрис. Ни өчен Аллаһ Тәгалә аның турында әйтә Коръәндә ва рафа'наху маканан алия, без аны югары урынга күтәрдек ди. Ни өчен? Тегүче булган пәйгамбәр иң беренче кулына каләм алып язган пәйгамбәр шул. Иң беренче кулына каләм алып язган пәйгамбәр шул, иң беренче тегү теккән, кием теккән пәйгамбәр шул. Тәфсир галимнәре әйтә, энәсен ди, тукымага кадаган саен тегәр өчен. Субханаллаһ. Әлхәмдулилләһ. Аллаһу әкбәр. Бер туктаусыз Аллаһ Тәгаләне зикр итә. Һәм шуңа күрә тәфсир галимнәре әйтәләр, ул җәмәгать күккә күтәрелгәннән соң Аллаһ Тәгаләнең шушы мәхлукларын күрер өчен, күкләрне күрү өчен бер фәрештә белән күккә күтәрелгәннән соң дүртенче кат күктә аның әҗәле җитеп, ул шушында җан бирә. Аллаһ Тәгалә аны күккә күтәреп, зикерләре, тәсбихлары аркасында исән килеш күтәрелеп һәм исән килеш анда менеп, фәрештә белән, әйтик, Гайсә алейхиссәлам шикелле. Анда җәмәгать аның әҗәле җитә шушында. Аллаһ Тәгалә аны без ди югары урынга күтәрдек ди. Ни сәбәпле? Зикр, тәсбихны күп әйтүче булганга күрә. Шуңа күрә җәмәгать менә җомга намазы укылып бетә. Җомга намазы укыла. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Фәидә кудиятис салату фанташиру фил арды. Әгәр җомга намазы укылып тәмам булса, Җир йөзенә таралыгыз эшләрегезгә. Вабтагу мин фадлилlah. Аллаһ Тәгалә биргән сезгә аның рәхмәтеннән, өлешеннән алыгыз, кәсеп итегез. Кайтыгыз да ятыгыз түгел, эшләгез ди. Әлбәттә, кайтып ятсаң да беркем бер сүз әйтми. Ләкин нинди генә бер эшкә тотынсаң да, ахырдан нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Вазкуруллаһа кәсиран ләалләкум туфлихун. Ләкин эшләрегезгә таралганнан соң күп итеп искә алыгыз Аллаһ Тәгаләне. Кайтып балтаңа тотындыңмы? Йортыңа чыктыңмы? Терлек янына чыктыңмы? Аллаһны зикр ит. Субханаллаһ. Әлхәмдулилләһ. Аллаһу әкбәр. Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен күреп, һәр вакытта шөкер ит. Әлхәмдулилләһ диген. Аллаһ Тәгалә безнең дәрәҗәләребезне күтәрә шушының белән. Менә шушы хадисне әйткәннән соң, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм иң хәерлеләре хаҗ кылганда булсын, садака биргәндә булсын, намаз укыганда булсын, ураза тотучылар булсын, иң күп Аллаһны зикр итүчеләр, иң хәерлеләре алар арасында дигәч, Әбу Бәкр радияллаһу анһу әйтә: Зәһәбә закируна бил хайри куллихи. Зикр итүчеләр бөтен яхшылыкны алып китәләр икән ди. Зикр итүчеләр, Аллаһны зикр итүчеләр бөтен яхшылыкны алып китәләр икән. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тәгалә безләрне һәр барчаларыбызны да Мәчеттә генә түгел, ә бәлки мәчеттән чыкканнан соң да, йорт эшләребезгә, дөнья эшләребезгә таралган вакытларыбызда да Аллаһ Раббыбызны олылап, зурлап, һәр вакытта зикерләрне, тәсбихларны әйтеп йөрүчеләрдән һәм телебез белән әйткән вакытта калебебез белән нәрсә әйткәнебезне аңлап, чын мәгънәсендә Аллаһ Тәгаләдән куркып, яшерен рәвештә Аллаһ Тәгаләгә карата түбәнчелекле булып, шушы зикерләрне, тәсбихләрне әйтеп, яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә барыбызга да насыйп итсә иде. Альхамдулиллаһи раббил аламин. Акулу каули хаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу. Иннәһу һуәл гафурур рахим.